إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Сөйкле пәйгамбәребезгә, күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне чакырам тақвалыкка. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатih وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни әмерләрен тиешенчә үтәп, фарызларны, харамнардан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, без сезнең белән Раббыбызның ышык-кырые булмаган, күренмәгән нигъмәтләрендә яшибез. Ул нигъмәтләр өчен без шөкер итеп бетерү түгел, без ул нигъмәтләрне күреп тә, акылларыбыз, зиһеннәребез белән аңлап та бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Ибраһим сүрәсендә 34-нче аятта әйтте: "Ва ин та'удду ни'маталлаһи لا تحصوها." Әгәр Аллаһның сезгә биргән нигъмәтләрен саный башласагыз, санап бетерә алмассыз диде. "Иннал инсана лазалумун каффар" диде. Дөрестлектә кеше залим диде, гаделсез диде. Кеше дөрес бәя куя алмый Аллаһ биргән нигъмәтләргә, дөрес бәя билгели алмый һәм каффар, һәр даим рәхмәтсез ди. Күп рәхмәтсез ди. Рәхмәтсез генә дими. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, мөселман кешесе тормышының һәр мизгелендә Аллаһыга шөкер итеп яшәргә тиеш. Изге Рамазан айлары, бүйек ураза гыйбадәте өйрәтә безгә, тәрбияли безне Аллаһының нигъмәтләрен кадерләргә. Иң гади булып тыелган, күп вакытта без һәр даим рәхмәтсез булган ашау, эчү нигъмәте. Әйе җәмәгать, көне буе ураза тотканнан соң бер сынык кара ипи дә шул кадәр тәмле икән. Көне буе ураза тотканнан соң бер йотым суда, сок түгел, лимонад түгел, бер йотым суда шул кадәр татлы, шул кадәр баллы икән. Ифтар табыннарында нинди генә сый-хөрмәтләр юк. Бүген мөхтәрәм җәмәгать, ата-ана үзенең баласын нинди ризык белән гаҗәпләндерә ала? Юк андый ризык. Елга бер ашый торган, менә гомеремдә бер кичкенә вакытта шулай ашаган идем дип сөйләрлек бүген бер ризык юк. Чөнки нинди ризык телибез, нинди җиләк, җимеш телибез, ул дөньяның, ул Африкадан, Австралиядан каяндыр, каян гына булмасын. Без аны һәр көнне теләсәк барабыз да алабыз, үзебез һәм балаларыбызны ашатабыз. Шуңа күрә бабайларыбыз, әбиләребез ул ризыкларны төшләрендә дә күрмәгән. Бүген без аны бәрәңге ашаган кебек гади ризык итеп ашыйбыз. Аллаһы Тәгаләнең безгә насип итә торган иң кадерле,
Иң кыйммәтле ризыкларның берсе, әмма ул кадерле Аллаһ каршында. Ләкин ни кызганыч, безнең күз алдыбызда ул иң кадерсезләрнең берсе. Ул да булса су нигъмәте. Әйе, җәмәгать, эчә торган суларыбыз безнең җирлектә бигрәк тә су. Аягың белән җиргә типсәң, аннан су чыга. Шуңа күрә бездә ул бигрәк кадерсез. Суның кыйммәтен, кадерен белмибез. Иң арзан, иң кадерсез су. Ләкин һәрбер тереклекнең, җир өстендә булган һәр нәрсәнең нигезендә су ята. Пәйгамбәрбез саллаллаһу Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрләр сүрәсендә 30-нчы аятында әйтте: "Ва җаална минал маи кулли шайин хайй." Судан яраттык ди, судан ясадык ди, һәрбер тере булган әйберне ди. Һәрбер тереклек, ул булсынмы хайван, булсынмы ул кеше, хәтта үсемлекләр, һәрберсенең нигезе судыр, җәмәгать. Һәм әлеге нигъмәт шул кадәр кадерсез булып китсә дә, безнең өчен шул кадәр ансат булып, җиңел булып табылса да, без белергә тиеш. Бу нигъмәтне Аллаһ бирмәсә, безгә беркем дә бирә алмый. Бөек күкләрдән шул күкләрне ярып безгә шифалы яңгырларын яудырмаса, бүтән беркем яудыра алмый. Без таптап йөргән туфракның каяндыр тирән куеннарыннан бәреп, безнең кулыбызга чиста шишмә кыю суларын Аллаһ чыгармаса, аны беркем дә чыгара алмый. Насос та куясы юк, чыга, Аллаһның рәхмәте. Шишмә сулары. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Тәбәрәк сүрәсенең соңгы аятын укыгыз. Мүлк сүрәсе, шуның тәфсирен укыгыз, үзегезгә гыйбрәт алыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул ди, әйт кешеләргә ди, сөйлә моны ди кешеләргә. Араайтум, күрмисезме сез? Неужели вы не видите ди? Ин асбаха маукум, әгәр дә ди җир астыннан бәреп чыккан шушы чип-чиста сулар ди. Ин асбаха маукум гауран, әгәр дә яңадан кирип юкка чыксалар ди, сулар чыкмый башласа, кыйлар кипсә, чишмәләр кырыса, артезиан источниклар тишәләр, а су юк. Бу сулар кире китеп юк булсалар ди, фәмән ятикум бимаин магин ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кто придет к вам с питьевой водой ди?" Кем алып килә сезгә ди? Аллаһ кире төшереп җибәрсә шул суларны, кем алып килә сезгә шушы суларны ди? Беркем дә алып килә алмый. Шуңа күрә кыямәт көнендә, валлаһи җәмәгать, Аллаһ каршына баскач, һәрберебез кигән киемнәребез өчен генә түгел, утырып йөргән затлы атларыбыз өчен генә түгел, ашаган җиләк җимешләребез өчен генә түгел, эчкән чип-чиста су өчен дә җавап бирәчәкбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ кыямәт көнендә нигъмәтләре турында сорый башлагач, иң беренче 2 сорауны бирәчәк" диде. Иң беренче 2 сорау. Әле машинаң турында сорамады. Әле акчаң, малың, башкасы турында сорамады. Иң турында сорамады. Иң беренче 2 нигъмәт. Нәрсә дип әйтә? Мин сиңа эчәргә салкын су бирмәдемме ди? Һәм тәнеңне авырулардан сәламәт кылмадыммы ди? Эчә торган чиста су һәм саулык, сәламәтлек. Иң беренче Аллаһ безгә булган нигъмәтләре турында сораганда шуларны искә алачак. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ризык ашаса, су эчсә, һәр вакыт Аллаһка шөкер иткән. Һәр вакыт Аллаһка шөкер иткән. Бездә инде аны халыкта амин тоту дип әйтелә. Менә бу амин тотуның хикмәте нәрсә? Аллаһка шөкер итү. Шуңа күрә кемдер ашаганнан соң әйтелә торган зикр, дуганы белмәсә, бер сүз әйтсен: "Әлхәмдүлиллаһ" дисен. Чөнки кай вакыт Пәйгамбәрбез анда 4, 5, 6 төрле зикрләр әйткән. Без бер генә дуганы өйрәнәбез. Анда 5-6 дуга бар ашаганнан соң. Шуларның берсе Пәйгамбәрбез:
Әлхамдулиллах деген. Һәм шул тагын Абу Дауд риваятында килә. Абу Аюб әл-Ансари әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ризык ашаса яки су ичсә шушы сүзне әйтте ди. Әлхамдулиллахиллази ат'ама ва саqa ва саввагаху ва жа'ала лаху махраджа ди. Моның мәгънәсе карагыз, әлхамдулиллах диде. Мактау, хәмд сана, шөкерләрем Аллаһка булсын ди. Ни өчен? Әллази Аллаһ ди мине ат'ама. Беренчесе, ул мине ашатты ди. Бу ризыкны ул миңа насип итте ди. Ва саqa, миңа шушы суны ишертте ди. Аллаһ бирмәсә беркем дә китерә алмый. Ләкин ризыкның ашап ишү белән генә эш бетәме? Юк. Карагыз, 4 әйбер әйтә. Ашатты, ишертте ди. Ашаганым, ишкәнемә ди, кертте ди, юлын бирде кирегә ди. Карагыз, кемнеңдер табынында ризык бар, ул ашый алмый. Ашый алмый. Кемгәдер врач әйтә, ит ашарга ярамый сиңа. Кемгәдер әйтә, майлай бер ашамыйсың ди. Кемнеңдер үтмәй ризык. Шуңа күрә карагыз, ашатты, ишертте, җиңеллек белән үткәрде ди. Карагыз, бу зур нигъмәт. Булган ризыгыңны ашый алу. Мин белән бер кардәшебез 5 намазга басты. 3 көн, 4 көн операциядән соң әнисе мамыкны юышлатып, иренен сөртеп торды. 3-4 көн су эчә алмады. Менә шул юыш мамыкны көтеп ятты. Шул суга карап яттым ди. Шуннан соң 5 намазга басты. Шуңа күрә җәмәгать югалткан белә, югалтмаган ул белми. Шуңа күрә нәрсә диде өченчесе? Юлын тапты, ләкин әле 4-нчесе бар. Нәрсә диде 4-нчесендә? Ва жа'ала лаху махраджа. Чыгу юлында булдырды ди. Кире юлында жайлады ди. Аннарысын чыгу юл. Кемдер шуның белә интегә. Кемнеңдер проблемасы йомышын үти алмый. Ансы да зур нигъмәт. Шуңа күрә бер җөмләдә Пәйгамбәрбез бөтен әйбергә рәхмәтен әйтте. Бу дуганы өйрәнергә кирәк, бу дуганы да ятларга кирәк һәм ашаганнан соң кулланырга кирәк. Әлеге нигъмәт, су нигъмәте. Һәм аңа шөкер итү тел белән генә җитми. Күңел беренче урында. Ты должен признать, йөрәгең белән, күңелең белән Аллаһтан башка моны беркем бирми. Бу зур нигъмәт, бу кадерле нигъмәт. Алла сакласын. Кеше җәмәгать, карагыз, человечество, кешелек ничә мең ел нефеттән башка яшады. Үлдеме? Үлмәде. Менә без хәзер нефт өчен сугышабыз. Ничә мең еллар кешеләр газдан башка яшады. Үлделәрме? Үлмәделәр. Утын яктылар, үлмәделәр. Ничә мең ел биотопливода булмады. Җәмәгать, булмады. Аллаһ Тәгалә биргән утынны башкасын бирде. Ләкин бер кашанда кешелек сусыз яши алмады. Һәм бүген дә яши алмый. Килер көннәр нефткә дә алмаш табачаклар. Әнә бүген Кытайлар, японнар иң беренче булып нәрсә диделәр? Безгә бензин кирәкме, кыйбат ул диләр. Электромобильләр ясадылар. Килер көннәр бензине дә кирәк булмас, соляркасы да кирәк булмас, нефт тә кирәк булмас. Вообще Пәйгамбәрбез әйткән, дөнья бетер алдыннан сугышлар кылыч белән кайтыр дигән. Кылыч кайтыр яңадан дигән. Дроннар димәгән. Межконтиненталь ракеталар димәгән, дроннар димәгән, кылыч белән сугышырлар ди. Шуңа күрә бөтен әйбер бетергә мөмкин. Сусыз без ничек яши алмадык? Суга алмаш юк. Бер ученый да булды җәмәгать, су кирәкми, судан башка яшибез, менә мин уйлап таптым дип әйтә алмаячак бер кашанда. Чөнки су безнең нигезебез. Су дагын иң авыр нигъмәткә әйләнергә мөмкин. Әллә нинди затлы атларда йөрибез, летающий тарелкаларда чырбыз. Аллаһ бер хикмәт белән чиста суны иң авыр нигъмәткә әйләндергә мөмкин. Голливуд киноларында әле карыйдык бит. Ничек әйтеп, бөтен әйбер бар, су юк, су юк. Су өчен кеше сугыша. Менә шуңа күрә ансыда булырга мөмкин әле шөкер итмәсәк. Сусыз булмый. Су эчәргә кирәк. Су белән без тәһарәт алабыз, юынабыз. Су белән без өйләребезне тазартабыз. Кирләребезне юабыз, киемнәребезне юабыз. Су белән без, әлхәмдүлилләh, үсемлекләрне, Аллаһ Тәгалә табигатьне яшәртә. Шуңа күрә су нигъмәтенә шөкер итүнең бер өлеше нәрсә, бер нигезе аның кадерен белү.
исраф етмеске керек суны. Мына тахаратханаға түшесің, өзіміздің сақаллы мұсылман егіті кранны ашып қоя, мына мұның хатлық струя білен. Рахатланып, ашық меші тахарат ала. Кимет суыңна. 4 мәртәбә киметсәң дә, сеңа ул су жите. 5 мәртәбә, шуның 20% шул струяның сеңа жите. Кішіге көп керек ме жамағат? Ләкин қадірін білмейбіз. Исраф итәбіз. Әгәр дә сахабалар күрсәләр, суға тилміріп яшаган, сахабалар шүлләрдә су үзләгән, таяммум белән намаз укыган сахабалар бүген безнең тахаратханага төшсәләр, безне күферлеккә чыгарга мөмкиннәр, Алла сакласын. Ничек без исраф итәбез бүген? Күпме мал мөлкәт, өйдә исраф күпме китә? Савыт саба юасыңмы? Балаңны күрәсеңме савыт саба юган? Килдә, улым, кызым, әйдә әз генә киметик диген. Киметик диген. Шуңа күрә җәмәгать бу да шөкер итү булып тора. Шулай ук Аллаһы Тәгаләнең шушы безгә кирәк булган суын кешеләргә җиткерү. Менә бу иң хәерле, иң изге эшләрдән санала. Кешелек сусыз яши алмый. Шуңа күрә менә бу суны алу авыр икән, син шул суны кешеләргә китерсәң, моның әҗере сиңа һичшиксез була. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нишләде? Мәдинәгә күчкәч, Мәккәдән Мәдинәгә ул ситуацияны өйрәнде. Халыкның нинди проблемалары бар? Социаль проблемалар. Әле гакыйда гына түгел, гыйбадат кына түгел. Бөтен халыкны җыйдыда, бөтенегез намазга димәде. Карады кешеләрнең эшләрләренә су юк иде. Проблема воды Мәдинәдә тора иде. Чөнки кыйлар әз, булган кыйларның сулары юк. Нишләргә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям иң беренче әйтте. Халыкка су бирергә кирәк диде. Частный собственностьта кыйлар бар иде. Шуларны сатып алды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуларның иң зурысы, иң зур покупка дип әйтәбез, ул Рум кыйысы. Рум кыйысы. Һәм ул Рум кыйысы шәхси бер кешенең милкәте иде. Ничә еллар инде ул шуның суын сатып ятты. Ә мохтаҗлар, фақирләр ала алмыйлар, аларның юк акчалары. Аның бөтен киреме шул. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям китте переговорга. Бөтен эшен ташлап. Чөнки халыкка су бирергә кирәк. Аннан соң намаз өйрәтербез. Ширтик башта халыкны. Тахарат алырга су бирик, аннан соң әйтербез тахарат алдык. Китте суга. Су хуҗасына килде дә әйтте. Сат миңа суыңны диде, кыйынны. Күпмегә? Җәннәт сиңа диде. Син кыйынны бирәсең. Ә мин гарантия, Аллаһ сиңа җәннәт бирә ди. Шуннан тик уйлап торды да, минем бүтән киремем юк бит ди. Бүтән киремем юк ди. Шуннан соң бу сүзне Пәйгамбәрбез янында Госман ишетте. Госман ибн Гаффан килде шушы кыйының хуҗасына бер капчык акча белән 35 мең монета серебряный. 35 мең. Бу бик күп акча. Һәм менә шулай торып каршысына өеп куйды шушы капчыкны. Тегенең бер сүзе, монда торык не может быть. Монда, слушай, бәясен төшерәләс генә, монда җәннәт. Пәйгамбәр яңа гына әйтте, нәрсә диде? Бу кыйның бәясе җәннәт диде. Акчасын өеп куйды, тегесе бер нәрсә эшли алмады, бирде кыйны. Китте Пәйгамбәрбез янына переговорга Госман. Кыйы кемнеке? Госманныкы. Шуннан килде, я Расулаллах ди. Бу кыйның бәясе шулмы әле ди? Субханалла, карагыз. Акчаң бармы? Сатып ал җәннәтне. Сатып ал. Аның юк акчасы сатып алырга, ә синеке бар. Иртәгә булмаска мөмкин. Бар да сатып ал җәннәтне. Бу бит Аллаһның рәхмәте. Барды дагын 35 мең дирхамын өеп куйды, анда бернинди бесторга. Тегесе әйтеп аптырады, шушы хатлык акчамыны гомеренә күргәне юк. Алды да кыя синеке диде. Пәйгамбәребезгә килде дә, я Расулаллах. Сделка продолжается. Бәясе шулмы ди? Шул ди. Алды. Кыя синеке ди. Пәйгамбәребез бит аны үзенә алмады. Ул частный собственностьны әйләндерде всеобщее достояниега. Выкупил у частного лица и отдал народу. Һәм теге мохтаҗлар, алар ризык төяп, ризык җыя, ашатмыйча балаларын, барып шул кыйыдан су алалар, чөнки ичмичә булмый үлә бит кеше. Ә хәзер алар килеп, рәхәтләнеп бушлай эчә башладылар. Шуңа күрә Госман ибн Гаффан 2 мәртәбә
үз гомерендә оҗмахны сатып алды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кемдә кем бер кыйы казыса, һәм ул кыйыдан бер жан иясе, кеше дими, карагыз, бер жан иясе эчсә ди, двоеточие, һәм санап китте, ул җинме ди? Карагыз, без казыган шишмәдән җиннәр дә килеп чыган. Бу синең кардәшләрең, мөселман җиннәре килеп чыган кин. Ул җинме ди? Ул кешеме ди? Хайван яки кошмы ди? Кара, син казыган кыйыдан кош килеп ичте. Сиңа фәрештә яза әҗр. Кошмы ди? Аллаһ ул эшенең ди, ул изге эшенең кыямәт көнендә әҗрен бирер ди. Һәр бер җан иясе ичкән сайын, һәр бер йотым су сайын аның әҗрен бирелә. Шуңа күрә сахабалар, алар гомер буе шушы су садакасын биргән. Кемдер кыйы казытты, кемдер хезмәтчеләрен җибәрде суга, кемдер көн сайын иртәнге намаздан соңмы, чөнки иртә белән гаилә торгач аңа ашый башлары кирәк. Китте кыйыга, үзе өчен генә түгел, бурҗукка су тутырып, тол хатыннарга, ятимнәргә, мохтаҗларга су ташыйды. Карт кырыга алар үзләре бара алмыйлар кыйыга, чираттырып, менә шулай иттереп су ташыдылар. Һәм җәмәгать иң тарихта, ислам тарихында бүгенге көндә иң зур садака су садакасы. Менә бу исемне истә калдырыгыз. Бу хатынның исеме Зубайда. Минем кызганыч ишеткәнем юк, кызларыбызга Зубайда дип кушкан. Кушыгыз кызларыгызга Зубайда дип. Зубайда сливки дигән сүз, каймак. Ул хатыннарның каймагы булды. Ул первая леди Харун ар-Рашид, Багдадта мөселман халифе Харун ар-Рашидның хатыны Зубайда. Ул туа 762 елны. 762 елны туа. Ул Абу Джафар аль-Мансуриның кызы була. Һәм Харун ар-Рашидның хатыны. Хиҗратның 186 елы, 800 год безнеңчә, ул китә Багдадтан чыгып Мәккәгә хаҗ кылырга. Аллаһы Тәгалә, әлхамдулилlah, первый ледины, президентның хатынын җибәрә Багдадтан караван белән Мәккәгә хаҗ кылырга. Менә шунда ул күрә халыкның ничек яшәгәнен. Бишара хаҗилар, шүлләрдә кызу, иссе, дияләр интегәләр, ишергә су юк, ашарга ризыклар юк. Күпме кеше шунда юлда үлеп кала, күпме хәлсезләнеп Мәккәгә барып җитә алмый. Шушы Абу бит патша, моның патша хатыны, моның суда бара үзе белән бөтен әйбер бар, ризыгы да. Бу килеп җитә Мәккәгә. Мәккәдә дә су юк. Юк, кешеләр Минада интегәләр, Муздалифада интегәләр кешеләр. Мәдинәдә су әз. Шуннан соң бу шул кадәр йөрәгенә үтәменең, бәлки хатын кыз булудадыр, кешене жәлләп. Шуннан бу кайтканда үзенә үзе сүз бирә. Я решу эту проблему ди. Мин бу проблеманы хәл итәм ди. Һәм кайта да бөтен архитекторларны җыя. Бу 800 ел җәмәгать. Моннан ничә мең ел. Архитекторларны җыя һәм әйтә: "Санагыз миңа ди. Багдадтан башлап Мәккәгә кадәр ди, хаҗиларга ди, булырга тиеш куну урыннары ди. Кыйлар булырга тиеш ди. Атларга, дияләргә, ишәкләргә кирип куна торган урыннар булырга тиеш ди. Мәккәгә, Мәдинәгә, Минага, Муздалифәгә су китерәсез ди." Бу җәмәгать 20-нчы гасыр түгел, 800-нчы ел бу. 8-9-нчы гасырлар. Китерәсез миңа су ди, Мәккәгә, Мәдинәгә ди. Шуннан соң архитекторлар целый группа эшли башлый. Ул бит 1400 километр җир. Ул бит күрше авыл түгел, 1400 километр. Бөтен әйберне саныйлар да патша бикәгә киләләр. Зубайда ди, бу бик кыйммәтле проект булачак ди. Бу башка сыймаслык кыйммәт бюджетка төшәчәк ди. Бюджетка макш, аның кесәсенәме бу бик кыйммәтле булачак ди. Шунда Зубайда әйтә: "Мин ди шунда әйберләр күрдем юлда ди. Валлаһи ди, строительләрнең ди, төзүчеләрнең кирка белән, кәйлә белән бер сугулары 1 динар торса ди, 1 алтын тәңкә ди. Мин аны түләячәкмен ди. Бу проектны без эшләячәкбез ди. Ничәдер елда шушыны эшләп чыгалар.
Мәккәгә су килә. Каналлар ясыйлар. Глиняный, ул вакытта торбалар юк, хәзерге кебек полипропиленнар юк. Глиняный юллар ясыйлар, казыйлар, шуларны төзәләр. Бу була 800 елда. 100 ел элек әйтәләр. Әле Мәккәдә, Мәдинәдә шул каналлар эшли иде ди. Уйлап карагыз. 1000 елдан артык Аллаһ бәрәкәт бирә шушы эшкә. 1000 елдан артык халык аның проекты белән менә шушы су кертү, шуның суларын ичеп күп мәҗр. Галимнәр әйтәләр, покады андый дәрәҗәдә әле су садакасы биргән кеше булмады тарихта ди, ислам тарихында. Мондый дәрәҗәдә дә кемдер кыйлар, 1000 кые казыта, но мондый дәрәҗәдә түгел ул. Шуңа күрә әйтәләр, чама белән ничә мең дирхамга төшкән, динарга төшкәнен. Мин калькулятор алып, бер динарны тапкырладым 4 граммга, һәм минем килеп чыкты 5950 килограмм алтын. 5 тонн, 6 тонна алтын китә. Менә шушы проектка ул 6 тонна алтын бирә, һәм шуны эшләтеп чыгара. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh җәмәгать, Аллаһның рәхмәте менә шундый безгә үрнәк булырдай кешеләр булган. Әлхәмдүлилләh, бүген мөселман фермерлары бар, мөселман җитәкчеләре бар, кайтып авылларына су кертәләр, әби бабайларның сулар итәләр, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә без дә бу эшебезне эшләргә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Иң хәерле садака су садакасы диде. Һәм инде җәмәгать, без сентябрь аенда шушы кыйбла ягында мәйтханә бинасы мәрхүмнәрне соңгы юлга озату үзәге дип әйтик инде без аны, мәйтханә генә түгел. Анда безнең Коръән уку бүлмәләре белән ул бер целый комплекс булачак. Аңа тотындык, һәм шул эшләрнең эшенә кырына чыксак, кые казырбыз дип уйлаган идек, ләкин безнең чыдыебыз бетте. Без бүтән түзә алмыйбыз. Безнең сабырлык бетте. Шуңа күрә без башладык, бисмилла әйтеп, кыебызны ясарга иншалла. Әлхәмдүлилләh, үзебезнең мөселман җегетләре безгә килеп бушлай кыены 80 метрдан артык казып бирделәр, под ключ бөтенесен эшләделәр. Хәзер без бинасын төзибез. Матур итеп, җылы краннар белән, шушындый матур гөмбәз белән булырга тиеш. Ул инде шушындый мәчетебез булгач, ул да шундый матур булырга тиеш. Әлхәмдүлилләh, башладык. Бүгенге көндә инде безнең бераз җыелып килгән шул кыега дигән 1 миллион тирәсе акчабыз бар. Ләкин инде ул бина чама белән 5 миллионга төшәчәк безгә. Ул яхшы, уңайлы, йөзләгән ел торырга тиеш иншалла, халыкка хезмәт итәргә тиеш. Шуңа күрә менә бүген беренче мәртәбә рәсми рәвештә мин инде сезгә мөрәҗәгать итәм. Изге Рамазан аенда әйдәгез, шушы кыены каплап куйык, әлхәмдүлилләh. Каплап куйык акча ягын. Безнең өчен 3-4 миллион акча безнең мәхәллә өчен ул күп түгел. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә менә мин инде сорадым, я аерым тартма куйырга ул торачак. Шушында мәчеттән чыкканда аның каршында мәгълүмат була. Кемгәдер QR-код белән түли ала, ул официаль счетка китә. Кемдер картага күчерә ала. Мин инде үзем үрнәк булсын дип сорадым. Яшик куйгач та миңа әйтегез дип беркем салганчы, мин үземнән, гаиләмнән 10 меңемне китереп салдым. Ул күп түгелдер, ләкин бер үрнәк булсын барыбызга да. Шуңа күрә бисмилла, безнең әле счетна вакытыбыз бар. Рамазан аенда бу эшне эшләп куйык иншалла. Шуңа күрә мәйтханә безгә дәген бүгенге көндә 20 миллионга якын акча кирде. Аллаһның рәхмәте яусын егетләребезгә, мөслимә кардәшләребезгә, машалла. Туктап бер көн туктаганыбыз юк, иншалла. Корбанда, менә безнең күп вакыт калып килә корбанга. Корбан гаетендә мәйтханә эшләргә тиеш, кыеда су агып торырга тиеш иншалла. Зур система фильтрация куябыз. Бутилированный судан ким булырга тиеш түгел. Кем теле, татар, урыс, бөтенесе килеп су алачак шуннан. Бу безнең садака булачак иншалла. Су ичкән сайын безгә әҗере булса. Аны без ясаячакбыз, бездән соң анда яңадан кыю ясап булмый. Шуңа күрә без алабыз ул әҗерне иншалла. Аллаһ Тәгалә насип итсен. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم